Biz barыбызда сүзсіз қалдық, чөнки бірінші сулышын алғаным, кешенің ничек біткәнен хәтерләмим. Мин бер кайчанда мондый шигъри кишиләрне күргәнем юк иде. Һәм Илтүзәр абының бу кадәр күп шигырьләрне ятлавы мине ничектер битараф калдыра алмады. Әмма исәсеңме сәнгать, музыка, әдәбиятны кеше тудыра. Менә монда инде һәркемне дә илах башыннан сыйпамый. Ясалма, күн өстә ясалма, ян өстә ясалма, сөт алда ясалма, дәрт канда. Барлык шигырьләр дә бик мәгънәле. Бу кичә хәтта миңа TED Talks'ны хәтерләтте. Бу инде безнең театрның замана белән бер рәттән баруын да күрсәтә. Чөнки бу кадәр фәнни яктан иҗатны күрсәткән кеше юк иде әле миңа. Илтүзәр абыйга шуның өчен бик зур рәхмәт. Тузан булып ишеп йөргән атом тышы серле. Әлбәттә, бүгенге премьера бүген бит безнең беренче тапкыр булуыбызда бүгенге кичә күп көч, күп энергия оештыру эшләренә исраф ителде. Гаҗәеп тамашачы булды. Тамашачыга шул хәтле рәхмәт. Мин шушы 2 сәгатькә якын шигъри кичәдә хәтта кәгазь кыштыртаганны да ишетмәдем. Залындагы бүгенге атмосфераны бик сирәк хәтерлим. Ул барыбер дә бер кеше булса да тамак кырып куя, икенчесе урындыкны кыштырдатып куя, я булмаса телефон шылтырап куя. Ни гаҗәп, бүген мин залда бер андый ишетергә теләмәгән әйберләрне күрмәдем дә, ишетмәдем дә.